Мында продукты деп жазылған. Қызғанышқа қаршы көрінмей ол. Бүгін кешәме, неше тапқыр енді сөйлескенде гел шу кибетчілер белән алар аптырый. Электе, мәсәлән, мин дә ризалаштым да, енді хуплап әйттем инде. Шул бер фикергә килдек. Элек, мәсәлән, һәр авылда, һәр колхоз, совхозда, мәсәлән, мал үстерәләр, сыерлар сөт бирәдер, каймак май ясап тапшыралар, мәсәлән, авылдан, халыктан җыялар майны, шул вакытта имеш индийский. Шул вакытта гына индийский хинд чәен бирәләр, мәсәлән, талон белән май тапшырсыннар дип. Хәзер ди битте колхозлар ди, авылда да сыер битерделәр, шәхси хуҗалыкларда, мәсәлән, шәхси хуҗалыкларда да юк сыерлар бик сирәк. Кайдан шул хәтле сөт ди менә ди. Кибет тулы сөт ди. Аны бер кайсы инде, мәсәлән, ул ярты ел саклаган, ул сакланган, хатта бер вакытта Уразкига туганнарга барган им, шәйгә менә шушы яхшы бузылмый бу сөт дигән була. Мин әйтәм, ул бит тиз бузылган сөт менә ул табигый сөт, юлны атыгысы мен әйтәм, әлләнсә кушкан ул зак сакланай. Анардан шикләндерә кирәк дим. Хатта Аксай шәһәрендә вакытында миңа иң аз вакыт саклана торган сөт бирегез дигән им. Әллә бер айлык бер нәрсә, 2-3 айлыкмы бирделәр. Ахырында эш үтте шунда. Шуны әйтәсем килә, мәсәлән, ул шул сөт күбесе бер вакытта теге Мәскәүдән чыкканнар да безгә имеш, Татарстанда да мәскәүлеләр, алар имеш Татарстанда сөт сатабыз килгән, безнең президент имеш әйткән, аларга үзебездә әле кая куярга белмибез. Ул сөтне шулай дип әйткән, чөнки сөт үзебездә дә артык дип. Алар мәскәүлеләр инде аферистлар, алар ярты ел саклана торган шул сөт нәрсәне безгә имеш тапканнар. Мәскәү элек Татарстанны тик талап тордылар, итен, майын, сөтен тик талап тордылар. Шуннан соң теге 90-нчы еллар башларында суверенитет кабул иткәч, игълан иткәч, аларга имеш ни свободный Татарстан, свободный вагоны дип шул чыгардылар, әңгәмә имеш, шулай имеш, иткәннәр имеш. Гел Татарстаннан итне шунда ташып тордылар Мәскәүгә. Әле безнекеләр шунда барып, Мәскәүдән ит, колбаса, шуларны алып кайтып колбасаны әйтәләр, шаяртып бер сагат ничек татарча инде шунда әйтергә. Сорау бирәләр, озын ди. Колбаса исексә, әмма колбаса түгел, ул шул теге Мәскәүдәге шул поезд киләдер, шул белән халык алып кайтадыр колбасаны. Бер бөтен илдә бер Мәскәүдә генә тик колбаса ирек ятты. Күрдегезме, мыскыллап. Инде шул мәскәүләр гел безнең ризыкны Татарстанның бөтен тапкан майын, сөтен, каймагын, итен бәрен ташып тордылар шунда. Инде хәзер имеш шундый алар инде юмарт, хатта безгә килеп имеш безгә сатас киләләр сөтне. Нинди сөт инде, кая сез күрдегез анда Мәскәүдә алар 12 миллион халык яшәгәндә, мәсәлән, кайдан ул сөт аларга? Шуны әйтәс килә. Менә шул инде ризыклар алар күбесе. Хәзер мин уйлап торам, бәлки брас менә ни сәбәпле. Хәзер төрле ризыклар да бар инде. Кеше тегене ашаган була, моны ашаган була, төрле ризык. Шуңа күрә бәлки ни. Элек ул ризыклары бик артык булмагач, сайларга мөмкинлек булмады ул халыкка. Шуңа күрә алар ит, сөт, май шуны гына ашап тордылар. Башка бер нәрсә дә булмыйдыр. Хатта мин әйтәм, Екатеринбургта, ягъни Свердловскта вакытта 7 ноябрь бәйрәме көне хәзер килә безгә менә 7 ноябрь бәйрәме килә. Вакытта 7 ноябрь алдына безгә инде теге бөтен шәһәргә 1,5 килодан, 1 килоданмы сарык итен. Шунда инде талоннар тараттылар. Урыс кызлары күбесе яратмады. Яри теге мин бер вакытта әйтеп салган идем, теге әллә ул толерантсыз булды, әллә нәрсә чушка, дуңгыз итен таратмадылар, чөнки төрле милләт халкы бар дип, бәлки әзер безне искә алып, хөрмәт итепме бераз дуңгыз итен безгә тәкъдим итмәгәннәр инде. Сарык итен мәсәлән, аны инде бездәге күбесе марҗалар кызлар каршы булды. Шуңа күрә мин аларның талоннарын җыеп,
шаллыға 2 чемодан тутырып ит алып келдім. Шунда сарық итін шунда айтасып келе. Вот. Шуны айтасы келе. Ол вақытта бәлки кибітке кірсең ассортимент андай тар, узкий ассортимент урысша айтмышлы. Шуңа күрә ул не инде шунардан башка ашарыбызга булмаган. Хәзер төрле нәрсәләр бар. Кеше ала шетелдән килгән җимешне, мәсәлән, албашы, яшелчәме, тагы нәрсә тегенемене ашый, төрле ни. Ул вакытта тик полуфабрикаты дигән чиратка басып кич белән анда кеше азапланып кичкә эштән кайтканда чират турып шуны алып нитәдер. Хәзер керәнә адым сайын, пишмак сайын шул тегениләр пекарни нәрсә дип, чөнки төрле выпечка урысча әйтмешли. Бәлки шулдыр сәбәпле минемчә ул. Шуңа күрәдер. Булай сөтне дә бик күп алмыйлар инде. Әйтәсе килә кайсы вакытта менә кемдер алса күп итеп ала. Менә теге катык ясый нәрсәме, алар кефир диләр, тагы нәрсә. Шунсы бардыр бәлки. Менә мин шундый фикердә торам, мәсәлән. Шул белән бәйләнештә минемчә ул теге хәзер ни бер ягыннан инде хисап калырга була шулны. Шуны алырга була хисапка. Хәзер инде шул теге узак саклана торган ясалма, ягъни искусственный урысча әйтмешли, андый ни инде сөтләрдә бар инде күп инде шундый киң күләмдән саталар. Шуңа күрә халык алданып, ала инде төрле, мәсәлән, теге шоколадный дип нәрсә, мягкое масло дип, ул теге үсемлектән ясалган май, мәсәлән, растительное масло урысча әйтмешли. Шунасы инде төрле теге нәрсә инде шул теге үсемлек май, пальма, мәсәлән, пальма майыннан ул агарда табигый булса, теге не рафинированный, ул аның зыяны юк. Менә сез аласыз, мәсәлән, кибеттән кокосовый теге шикләү кокос орех. Аның эчендә башта сөте бар, соңдан инде менә шул май. Ул менә аны ни шундый нәрсә инде чистартылмаган инде, не рафинированный, аны шетелдә кулланалар, аның зыяны юк. Безгә миллионнан тонна булар, хәзер 1,5 миллионны китерә башладыр ел сайын тонна шул рафинированный чистартылган ул аны зыян китерә. Анарга кыздырга, ризык кыздырга ярамый, зыян китерә ул анда пальма. Тагы нәрсә, шуңа әйтәсе килә. Күп нәрсә инде. Хәзер пальманы, хатта кыйбат шоколадны да шуны ясыйлар. Мин 8 март алдыннан теге парикмахерза хатын-кызларга кыйбат алыйм дигән шоколадный конфет, коробка. 700 меңдә, 500дән артык инде карасам пальмовый жир дигән. Күрдегезме? Хатта бөтен җирдә бар, мороженый да ул бар. Ана язып куйган, менә монда бер җирдә, менә шушында из чистого молока дип. Минемчә ялган алар инде. Күрсәтсеннәр, хакмы юкмы алар. Минемчә алар ялган шул пальма. Керәсең ана теге пекарни дигән, алар пальма, трансжир дигән шуны урысча әйтәләр. Шунардан шуны кулланалар, мәсәлән, пальма майы күбрәк, шуны конфетләрдә, бөтен нәрсәдә шуны кулланалар. Шуңа күрә тулалар арзанга төшкәч, алар менә шул теге адым сайын шул ни пекарнилары бар, шул кулланып шуны безгә тәкъдим итәләр. Аны инде була, сирәк анда-санда аны әйтәләр, бәрбер ни ул эшкәртелмәй ди. Ашказанга кергәч эшкәртмәй, кан тамырларына ди, шул беләшке булып туладымы, хакмы сүзме, юкмы, чөнки безнең докторлар да хәзер курка инде. Бер мизгел кайсы вакытта чынын әйтә башлыйлар, соңдан курка күтен кысып утыралар, өндәмичә, чөнки аларны да аңларга була. Артык сөйләсәң инде ярамый аларга, күрәм. Менә шуны әйтәсем килгән. Үзегезне саклагыз, үзегезне ашаган нәрсәне урысча әйтәләр бит, мы то, что мы едим ди. Шуны әйтәсем килә. Инде шуны хатта карагыз, мәсәлән, менә мин мәсәлән кибет тавыгын алам, кайнатам да суын түгеп ташлыйм. Вот, мин менә кирсәм кибеттә, аны хатта кыздырып саталар. Аның инде бер ягыннан теге гормонный рост, бер ягыннан инде антибиотики, бер ягыннан кыздырылган зыян китерә. Тагы тиресе үзеннән-үзе канатыннан ул да зыян китерә. Үзегез карагыз, үзегезне саклап, үзегезне ризыгызны карасагыз, исән буласыгыз. Сау булыгыз. Рәхмәт.